күренешнең көтелмәгән булуы әллә кайдан күренеп тора. Циркка килгән тамашачы өчен коточкыч хәл була ул. 5 тонналы ике хайван өстеңә килсен әле. Филләр белән булган хәл нәкъ менә шушы урында була. Алар әлеге бөҗрә аша чыгалар һәм тамашачылар ягына киләләр. Бәхеткә беренче рәттә тамашачылар булмый. Филләр бәрелү нәтиҗәсендә зыян күргән бердән-бер әйбер ул менә шушы утыргыч. Күргәнебезчә аның арткы ягына калган, утыргыч үзе филләр бәрелү нәтиҗәсендә ватылып төшкән. Ты хотела шоу слонов? Джин һәм Магда Энка филләр берсенә 48, берсенә 46 яшь. Сергей Гулевич алар белән 23 ел эшли. Аның фикеренчә филләр көнләшеп сугыша. Одна доминирует над второй. Яшьрәк фил халык алдында чыгыш вакытында үзен беренче урында итеп күрсәтә, олырак фил моңа юл куймый, чөнки алар арасында шулай кабул ителгән өлкән фил идарә итәргә тиеш. Шуңа алар сугыша башлады, этләр яки мәчләр кебек. Хайваннар арасында бу гадәти күренеш. Белгечләр фикеренчә, бу хәлнең сәбәбе көнләшү генә түгел. Пандемия вакытында алар озак вакыт эшсез торган. Озакка сузылган тәнәфестән соң Казанда беренче мәртәбә халык алдында чыгыш ясаулары. Бу хәл аркасында Казан циркына 1 миллион сумга якын зыян килгән. Чөнки туктатылган тамаша өчен билет бәясен кайтарырга туры килә. Әле алдагы тамашаның да булу-булмавы билгеле түгел. Мы подключаем сейчас Zoom-конференция всех слоновников. Бу хәлдән соң илдәге бөтен фил белгечләре үзара фикер алышачак. Онлайн конференция оештырабыз. Тәҗрибә уртаклашырга кирәк. Ветеринарлар, хайваннар психологлары барысы да җәлеп ителергә тиеш. Алга таба эшләргә бергәләп хәл итәрбез. Тамашачыларның иминлеге тәэмин ителергә тиеш. Бу филләрнең беренче генә сугышу очрагы түгел. 1995 елда алар Киев циркында шундый көтелмәгән тамаша күрсәткән. Барлык иминлек таләпләрдә үтәлгәнме, хайваннар тиешле шартларда асралганмы, моны ачыклау өчен бүген циркка прокурорлар, тикшерүчеләр килде. Тамашачылар белән мәйдан арасында күпме ара булырга тиеш, документлар тәртиптәме, һәммәсен дә өйрәнәләр. Слоны у нас к хоботам, да, относятся, и они относятся к опасным непосредственно животным. Бу сорау буенча ветеринар законнарының үтәлүе тикшерү башланды. Шулай ук килгән тамашачыларның иминлек мәсьәләләре тикшереләчәк. Тикшерү дәвам итә, бөтен дөньяга танылган ике фил хәзергә үз биналарында, икесе бергә, аларны бер-берсеннән аерырга ярамый дип белгечләр. Үзләрен тыныч тоталар икән. Тик борчымас өчен филләр янына чит-ят кешеләрне кертмиләр. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.